TV. Аллага шükür, яңа 2018 елда да очрашырга насыйп булды. Хәерле кичләр теләп сезне зәңгәр экраннар алдында мин Лилия Гимаддинова сәламлим. Яңа ел бәйрәмнәрегезне тагын да матурлап, кәеф күтәренкелеге өстәп, сезгә татар эстрадасы яңалыкларын җиткерермен. Иттек. Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Шәһри Казан газетасында озак еллар мәдәният темасын яктыртып барган журналист, Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Люция Хабибуллина татар телендә кызыклы басма чыгара башлаган. Ул язмыш сукмаклары дип атала. Газетаның беренче санында Зәйнәп ханымга багышланган язмалар урын алган. Исеменнән күргәнегезчә, газетада төрле кызыклы язмышлар, гыйбрәтле вакыйгаларны яктыртып барылачак. Күренекле шәхесләрнең истәлекләре, артистлар тормышы, табиб киңәшләре дә булачак. Әлеге газета Татарстанда айга бер мәртәбә чыга. Газета үз укучысын табар дип ышанабыз. Уңышлар теләп калабыз. Күргән чакта сине тәүге тапкыр мин аңлаган идем барында. Сине көткәнлеген йөрәгемне сыкрап янып типкән чагында. Мин сине һәр чак белә идем, төшләремдә микән күргәнмен, төннәремдә балкыр йолдыз идек, мин сине сөйгәнмен күптәннән. Мин сине һәр чак белә идем, төшләремдә микән күргәнмен, төннәремдә балкыр йолдыз идек, мин сине сөйгәнмен күптәннән. Яңа ел бәйрәмнәре тәмамланса да, аның хис кичерешләре һаман да күңелләрдә. Татар эстрадасы җырчылары якыннары туганнарын гына түгел, башкаларга да игътибар юнәлткән. Мисал өчен, Рамил Закиров тормыш иптәше Илүзә белән Кыш бабай һәм кар кызы образында ДРКБда дәваланучы сабыйларга бүләкләр өләшәләр. Башта социаль челтәрләр аша күпмедер акча тупладык. Үзебездән дә өстәп тәм-томнар уенчыклар алып, балаларны сөендердек дип сөйләде Рамил. Закировлар гаиләсенә карап сукланыйк һәм үрнәк алыйк дуслар. Ямлы булса да көнебез, җитми күктик нәрсәдер. Туган җирләр сагыну булып, төшләргә дә керәдер. Туган якка тарта күңел шунда ашкына, җаным очар кышмыни үз ягыма талпына. Туган йортка тарта күңел шунда ашкына, кышын дими, җәен дими, үз ягыма талпына. Салават Минниханов һәм Гүзәлем 2017 елны зур уңыш һәм эшләр белән тамамлаган. Төрле чараларда да, туй юбилейларда да чыгыш ясарга җитештек. Җәй көне башлаган клипыбызны да тәмамлап ятабыз дип сөйләде Салават. Мин сине озак эзләдем җырына төшерелгән клип шушы каникулларда тамамланырга тиеш. Миннихановлар гаиләсенә уңышлар теләп калабыз һәм клипны көтәбез. Бүләк итәм яшьлегемне, булган барлык назымны, синең белән парлап үтәм кабатланмас язымны. Сиңа гына багышлыймын юлыңны җырларымны. Сиңа гына бик саклыймын
2017 ел югалтуларга күп булды. Арабыздан татар милләтенең моң алихәсе, яраткан җырчыбыз Әлфия Абзалова китте. Бүген исә аны искә алып, җырчының кызлары Зөлфия белән Гүзәл ханымнарның истәлекләрен барларыбыз. Әлфия Абзалованы җырчы буларак түгел, әни, гадәти тормыштагы кеше буларак белербез. Дамир Зиннатуллинның репортажын карап үтик. Сәлам дуслар, шоу-без командасы бүген татар эстрадасының легендасы, Моң патша бикәсе, Татарстанның халык артисты, Россиянең ат казанган артисты, ул да булса безнең яраткан Әлфия Абзалованың якты истәлегенә багышлап репортаж әзерләде. Һәм дә инде Әлфия апаның кызлары белән күрешеп, аралашып алырга без теләгән идек. Зөлфия апа, Гүзәл апа, исәннәрмесез? Һәм дә инде бүген бездә кунакта Әлфия апаның кызлары гына түгел, аның белән 36 елдан артык эшләгән, бергә хезмәт иткән музыкантлар да булачак. Сания апа, исәнмесез? Исәнмесез. Аннарсын инде без әле сезнең белән таныштырырбыз музыканты белән, ул да булса Кәрим абый белән. Без бүген әйтеп узасы килә, тамашачылар, сезнең өчен Әлфия апаның яраткан ризыкларын әзерләргә тырышачакбыз. Әйтеп узыгыз әле, нәрсә пешерергә ярата һәм нәрсә ашарга ярата икән? Ярата иде. Иң башта әйтим, пилмән иң яраткан әйбер иде. Яңа елларга гел пилмәннәр ясыйдык. Бәләкәй чактан ук камырын ничек эшләргә, фаршын ничек эшләргә, аның үзенең рецепты бар иде. Бик кызык кына. Аннары бик ярата иде эшпишмаклар ясарга, голубцы, пәрәмәш, эшпишмак, менә шуларны безгә өйрәтеп калдырды мәрхүм кәебез. Менә шуңа күрә шуны сезгә тәкъдим итәсебез килә. Ничек безне өйрәтте әни, шулай итеп. Димәк инде Зөлфия апа, Гүзәл апа, Сания апа, бүген без сезнең белән нәрсәләр ясыйбыз, нәрсәләр күрсәтербез икән? Эшпишмак, пәрәмәш, бульон белән һәм голубцы. Лапшаны, тыкмашны сатып алып та була. Әмма ләкин әни үзе ярата иде эшләргә. Бик тиз ясый ул аны. Бик тиз ясый иде. Шундый ул тиз иде. Менә бу барлык үзе тиз ясаганны, барлык нәрсә ясаганны сезгә дә өйрәтеп калдырды инде димәк. Өйрәтте. Менә без аның рецепты буенча эшлибез бөтен нәрсәне, Аллага шөкер. Единственное, менә размеры не соответствует әнинекенә. Әйтәм бит инде. Ни сәбәпле икән? Ну, без тизрәк булсын дип, Тәмлерәк, күбрәк булсын. ул әйтә иде. Исеңдән Гүзәл, ничек әйтә иде ул? Кеше тартылып тормасын. Икене ашадым, өченчесен алыйм микән, юк микән дип, шуңа күрә бик зур иттереп, матур иттереп ясап куя иде. Менә мондый иде ул аның. Ярата иде бик. Күршегә әле таратып чыга иде. Гастрольдән кайткач әле ул ясый, сыер аякларына кайта иде. Холодец ясый иде. Аның тәмле, шундый булай. Мине калай чыкмый. Аның рецепты буенча да эшләсәк, алай барып чыкмый. Барыбыз да белә, Әлфия апа инде чын легенда. Күпләребезгә үрнәк була торган легенда. Менә без аны күбрәк артист буларак беләбез, шәхес буларак. Менә әни буларак нинди иде икән ул? Гүзәл апа, сездән башларбыз, аннан Зөлфия апага сүзне бирәмен. Әни кешелекле кеше иде. Һәм ул бик требовательный иде. Үзе дә алдашмый иде, дөресен гел сөйли иде, и безне дә шуңа өйрәтте. Аның менә күңеле бик бай иде, ничек әйтим, менә любой бала, урамда барган бала берәр җылап торса, аның белән сөйләшеп тора иде, аны тынычландырырга тырыша иде. Или әби трамвайга кергәндә менәлми торса, йөгереп килеп, аны күтәреп ап менә иде булышып, шулай итеп. Аның менә бәләкәй чактан ук видно, шул сугыш вакытында үскән бала, ул мәрхәмәтле и шундый менә җуаш иде, но сорарга ярата иде инде. Ответ бирергә дөрес итеп. Мин исемдә беренче класска ул мине өйрәтә иде, ничек санарга, таблица умноженияларын. Ул миңа әйтә, 3-кә 3-не кушкач ничә була? Мин оныттым да 8. Ул әйтә, ничә була? Мин әйтәм 6. Так и дөрес итеп әйтә алмыйдым. Мин дә курка идем әнидән, конечно. Ул бик шундый, ничек әйтик, строгий иде, конечно. Ул требовательный, на самом деле, теләкчән. Ул Гүзәл дөрес әйтте. Ул үзе үзенә бернинди дә теге спуск
бирмәде. Ничек әйткәндә. Үзенә дә таләпчән инде. Абсолютно таләпчән. И бездән дә шуны требовать итте постоянно. Сез менә булай иттегез, кешегә елмаегыз, кешеләр бит кешене яратырга. Ул бөтенесен яратты. Сүз әйтмәгез дип әйтәйди. Кыл ярата иде кешене. Иногда ачу килә кемдер анда, я не знаю, теге Ярый. Тынычланырга кирәк. Ул кешене ничектер кадерен белергә кирәк. Кеше булганга даже малларны ярата иде. Сөйләшеп йөри иде хайваннар белән әйе. Шып, менә бит күгәрчен, менә бит анда үрдәк нәрсәме авылга баргач, гастрольләргә бергә йөргәндә әни иң башта керә иде ишек алдына, кемгә теге квартираларда элек торган идек. Иләрдә, әйе. Шунда кергәндә иң башта кая керә иде, йортка түгел. Малларыгыз бармы, күрсәтегез әле миңа дип. Гел шундый сорау иде беренче. Менә кайсыгыз күбрәк Әлфия апага ошаган икән? Ничегрәк уйлыйсыз? Зөлфия хылыкыда әнинеке Зөлфияның и битедә әнигә шаган һәм тавышы да бар. Әни шикелле бик матур итеп җырлый. Тавыш дигәннән Әлфия апаның әманәте булган, ул инде әйтеп калдырган булган минемчә. Информация бар. Мин мәрхүм булгач, Алла бирсә, 2-3 җыр яздырып, халыкка танытырга тиеш булгансыз инде сез. Әйме Зөлфия апа, дөресме ул? Дөрес, ансы дөрес. Әле пока аның белән шөгыльләнмәдек. Ну, карарбыз ничек барып чыгыр. Теләк бармы менә күңелдә? Күңелдә бар, мин әнигә нәзер итеп әйттем. Күптән. Бер исеңдәме Гүзәл Сания? Әле 10 ел элек әнинең концертында филармониядә әни сүз алды Зөлфиядән. Минем җырларымны яздырырсың, син тавышың әйбәт, киең бик матур дип, шулай итеп вәгъдәләштеләр. Бу процесс әкрен генә алга бара микән, Зөлфия апа? Пока дөресен әйткәндә, юк әле пока тотынмадык. Ну, Алла бuyurган булса, әкертен генә. Алла бuyurган булса, исән сауына булсак, бөтен нәрсә эшләрбез дип ышанам. Әни беләсезме, гастрольгә чыкканда бик ярата иде. Даже гастрольдә бәләкәй плитка бар иде, электрическийме. Шуның белән даже пәрәмәчләр эшли иде. Даже гастрольдә. Авылдамы, кая теге гостиницада плитканы алып, бәләкәй плитка. Шунда әни пәрәмәчләр эшли иде, камыр куя иде, тиз генә. Әлфия апа сезне икегезне үзе генә тәрбияләп, аякка бастырды, үстерде. Менә ул вакытларда кичкенә генә бер хатын-кыз бит инде. Эштә нинди генә кеш булган икән, каян кеш тапкан икән. Сезне бит инде барыбер аякка бастырырга кирәк, тәрбияләргә кирәк. Минем буенча аның уже заложено было в характерында, аның Үзе ятим булып үскән, төрлесен күргән дөньяда, шуңа күрә ул уже подготовленный тормыш алып барырга. Менә минем өчен әни һавадагы бәләкәй йылдыз яктыртып безнең тормыш юлын һаман алып бара, өйрәтә. Безнең әни безнең йөрәктә, һаман да безнең белән. Авырлык күрмәсеннәр. Мин күргән авырлык балаларыма, балаларның балаларына, безнең нәселгә дип гел теләп торды. Гел Аллаһ Тәгаләдән сорады инде. Менә шулай булсын. Ходаем күрсәтмәсен, ятимлек күрсәтмәсен. Менә гел үзе тырышты инде. Үзе тырышты безнең өчен, безнең балаларның балаларына. Уже әнинең ыныкчыклары бар бит, 4. Безнең олы кыз Америкада тора торган кызыбыз, аның 4 баласы бар. Ул 4-сен дә күрде, субханалла. Әти булмау сизелдеме? Гомумән, яисә Әлфия апа моны бер качанда белгертмәде, сиздертмәде, сез моны тоймадыгыз инде? Юк, менә мин бер качанда сизмәдем аны. Әни әти ролында башкарды, ана ролен күбрәк инде, естественно. Менә мин лично үземчә. Минем әйтәсем килә, әни безнең бик акыллы хатын булган. Ул бер кашанда, менә без 2 атадан туган бала. Менә сезнең әтигез килмәсен, монда җөрмәсен дип әйтмәде.
Зөлфияның да әтисе килә иде, күчтән эшләр алып килеп. Минем әти дә хатыны белән даже Тәнзилә апа белән мәрхүм килеп, балалар белән кунак итә иде әни. Бакчага барып, агачлар бергә утырта идек. Әти күтәреп үзенең бакчасыннан агачларны алып килеп, безнең участокка барып утырта иде. Зөлфия апа, инде без кунакка килгәч, инде сораштырасым килә. Бу квартирада соңгы көннәрен Әлфия апа монда яшәде, әйме? Иә, монда яшәде. Моннан чыгып китте больницага. И мәрхүм кәем кайтмады больше. Мин менә карап торам сезнең бүлмәдә. Монда сезнең фотографияларда, Әлфия апаның фотографияларда, портретлары да бар. Әйдәгез менә карап китик, нәрсәләр бар монда. Минем ялгышмасам, Әлфия апаның инде сездән кала әле тагын үзе тәрбияләгән 4 бала бар. Ялгыш дөрес әйтмимме? Дөрес әйтәмме? Бездән башкамы? Шулай тәрбияләгән. Аның 6 иде. Сеңлесенең балалары 6 кеше иде. Әни бит, беләсезме, ул яратмады үзенең фотографияларын күрсәтергә. Менә шушы булырга тиеш, менә шушы портрет. Менә иң матурын гына куярга рөхсәт итә иде. Булай бик критичный иде ул. Менә монсы ямсыз, менә булай төшкәнмен, күлмәгем дөрес түгел, күзем әллә ничек карый, менә шундый. Әле үзе дә әйтеп узганы бар, мин үземне матур санамыйм дип, миндә ниндидер сөйкемлелек кенә бар. Мин үземне шибәр дип әйтә алмыйм диде. Ул әйтә иде, беләсезме? Мин әз генә матуррак шимпанзедан дип әйтә иде. Ул гел шундый бик шаян иде ул әни. Бик шаян иде ул әни. Хәзер Мин безнең тамашачыларга монда булган фотографияларны карап узырга тәкъдим итәм. Безнең Салават белән недавно төшкәнебез бар. Әни әйтә иде безгә. Менә минем 2 кызым бар һәм 1 улым бар. Ул улым дип гел дәшәйде аңа. Улым Салават. Беләсезме? Салават аны гел поддержать итте. Әнине уже соңгы елларда беркемдә дөресен әйткәндә уже искә дә алучы бик әз иде. Теге сәхнәгә чыкмагач шулай бит инде. Кешегә күренмәгәч шулай була. Япа, әйдәгез монда нәрсәләр бар икән аңлатам. Әни, Ничә яшьтә инде? менә бу әнинең 80 еллыгын үткәздек. Менә Асия һәм аның ире Рафаэль, Асия Гөлшат апа Зайнашеваның кызы. Ул аны әни бик ярата иде, ул гаиләне. Гөлшат апа аның иң чын дусты иде. Менә Мин монда карыйм. 4 ыныгшык буламы? Юк. Монсы сез. Менә монсы мин яшь Таныдым. әнинең яраткан фотография. Ул ярата иде шушыны, үзе куйды ул аны. Күптән инде. Менә монда сөйлим. Менә монда безнең улы внучка, минем безнең внучка, әнинең беренче ыныкчыгы Ева Хава. Аннары Тристан Александр һәм Себастьян Эндрю. Бу 2 ел элек 15 елда, 2015 год менә. Әни без фотосессия ясыйдык ел сайын. Безнең кызлар кайтып, шундый фотосессиялар ясыйдык. И әни дә катнашты анда. Хәтта менә бу фотографиядә дә субханаллах шундый позитив нотада дип әйтәсе килә. Шулай. Ул гел позитивный иде, ул ярата иде позитив. Негатив дигән әйбер әнидә бик сирәк иде. Ул бер кашанды теге, ой, кайгырып, нитеп. Андый кеше булмады. Ул оптимист булды гомер буена. Яшь бик сагындыра, бик сагындыра. Мин музыкант түгел, мин җырчы дип әйтә иде. Булсаң йолдыз бул, булмасаң җырма. Яшәргә ярата торган кеше. Менә тырмашып, тырышып, менә стиль характеры. Барыбер бирешмим. Мин булам, мин булдырам дигән кеше. Бирешмәде. Дөрес гүзәл. Менә без тамашачылар белми торган Әлфия апага хас булган сыйфат нәрсә иде икән ул? Например, мин беләм, беркем дә белмәде, что әни пианинода уйнайды. Аны даже бергә эшләгән кешеләр бөтенсен, Карим белә иде, Саня белән, без белә идек, Алифа Валиева белә иде. Булай, менә кемдер миңа күптән түгел генә әйткән иде. Менә Әлфия апаның бит нәрсә ул
бер инструментта да уйнаганы юк, ул аның грамотасы юк иде дип әйтте. Анысы дөрес түгел. Ул просто кешегә күрсәтмәде. Мин музыкант түгел, мин җырчы дип әйтә иде. Менә шуны бөтенсе белмәде. Ну, не каждый знал, как говорится. Шулай бит. Кеше буларак сыйфатларга килгәндә ниндирәк сыйфатлар аерып тора иде? Без белми торган сыйфатлар бар икән. Ул беләсез, менә килә иде яшь җырчылар име. Ул бер кайчан да кеше өстеннән көлми иде. Кеше алдында авыр сүз әйтмейді ул кешегә. Дөрес җырламаса, я икенче тональностьта алып барса, айырым килә иде, аңлатып, әле булай итеп өстеннән сыйпап, нитеп, рәнҗеше төшмәсен. Менә булайрак кирәк, менә тыңлап кара әле, менә булай бит матуррак чыга дип, кешелекле, бик кешелекле иде. Но ләкин бик требовательный иде. Сез моны бик еш әйтәсез. Сезгә дә шундый таләпчән булган ахырсылаймы? Һәр вакытта да теге сездән таләп итеп торган. Сез күрсәгез, әни кайту алдыннан генеральный уборкага бөтенебез катыша идек тә. Ул бөтен ниләр, пишмаклардан бөтен җирдән җыеп чыга идек. Әни кайта, чемоданын ачып җибәрә, көтеп утырабыз. Монсыз көчтән эшләр, монсыз сиңа. Зөлфия бәләкәй иде. Ул әле сөйләшә башлаган вакытта гына. Һәр бөтенебезгә таратып чыкты, Зөлфиягә әзрәк ләкте. Мискин көтеп утыра, миңа кая дие. Әни үзенең материалын күлмәклекен алды да, менә сиңа диеп аңа тоттырды. Шатлана китте. 1,5 годикнән бу. Менә ни өчен Әлфия Абзалованың ике кызыннан берсе дә артист булып китмәде икән. Менә монысы ничектер кызык. Беләсезме? Менә Гафуит Гүзәл, мин әйтәм, ул әйтә иде бер фикер. Гел әйтә иде. Булсаң йолдыз бул, булмасаң җырма. Ну, ничек әйтәләр, русча әйтим, силенок не хватило, видимо. Ну, а потом мин кияүгә чыктым, балалар үстердем, балаларның балаларын үстердем. Гел командировкаларда җирдек, 23 ел, ирем белән, Равил белән. Шуңа күрә вакытта булмады, аннары 90-нчы еллар бик авыр булды. Артистлар эчендә бик авыр булды. Эш булмады. Шуңа күрә ул мәрхүм Кәйим әни, конечно, үз кесәсенә эшләргә өлгермәде. Беләсезме? Хәзерге җырчылар, Аллага шөкер, аларга Ходай Тәгалә и вакытта шушындый безнең теге современность бирә возможность акча эшләргә, ничектер кешедән, ну, независимость все-таки. Барыбер акча дигән әйбер, это не главное, әйме? Әмма ләкин акчасыз бер нишләп булмый. Уверенность булырга тиеш кешедә. Ну вот әни ничектер әз генә булса да акчалары үзенә җитә иде, безгә җитә иде. Шулай иттереп, бик скромный гына, но барыбер менә юмор турында сез әйттегез, әни бик юморной кеше иде. Аның менә Кәрим белән Сания аннары әйтерләр. Без даже бер китап бастырасыбыз килә. Аның күп артистлар аны искә алалар, менә именно юморесткалар сөйлиләр. Аның турында, аның белән нинди менә шуларны Алла бирсә, җыербыз да, и Алла бирсә, Раневская шикелле, аның бик күп афоризмлары. Менә Кәрим, Сания, без бөтенебез бергә җыербыз, Алла бирсә, шундый китап, и шуны бастырырбыз дип уйлыйм, кешеләргә кызык булыр дип уйлыйм. Бик юморный иде. Менә сезгә гомумән кызларына нинди киңәшләр бирергә ярата иде ул? Иң беренче, гайбәт сөйләмәскә. Бер кеше турында. Кызым, нәрсәдер белсәңме, күрсәңме, кешегә әйтергә тиешсең син. Белмәдем, күрмәдем, шулаймыни. Потому что ул әйтә иде. Ул кешегә даже ничек әйтә иде ул? Исеңдәме? Даже дошманга мин белә идем ди, что ул кеше мин беләм, мине яратмый, мине мыскыл итеп кешегә сөйли иде дип белә әйтә иде ул, исеңдәме? Но әмма ләкин начар кешегә начарлык кайтармый иде ул. Ул әйтә иде, кызлар, умейте прощать. Вот это самое главное аның булды.
самый главный кешегә ышанып, нитеп, дөрес әйтмәсә дә, ярый шулай булгандыр дип, гафу итәргә кирәк. Өйрәнегез шу. Ну, менә шуның турында иң беренчесе. Алдашмаска, урламаска. Теге заповеди, да, библейские. Шуңа күрә библейский и Коръәндә дә шулай итеп язылган бит. Шулай итеп, ул яхшы дөрес кеше иде. Мәрхүм кебез. Бик яман начар авыру кичерде һәм инде әлеге авыруны җиңеп чыгып әкрен генә аякка басып сәхнәгә яңадан да чыкты. Бу димәк яшәргә каяндыр көч табылган, нәрсәдер булган. Әлеге көч каян килгән икән? Ул әйтә, балаларны калдырмыйм. Пенсияга чыгаргач, шунда гына мин магу исеңдәме Сания, шулай әйтә, балаларны аякка бастырыйм, аннары оныкларны аякка бастырыйм. Кашан ул теге онкология шире белән ширләде, ул 2 мәртәбә җылады. Башка мин аны күрмәдем, җылаганын күрмәдем, күрсәтмәде дә ул. Бу авыруны җиңеп чыгу инде димәк төп сәбәпчеләре сез. Шулай була бит. Без, конечно. Менә шулай торып, ул җиңде, субханалла. Аннары гел халык турында уйлады. Менә нәрсә халык әйтер? Мин халыкым янында булырга тиешмен. Мин халык. Әни, сиңа отдельный палата бирәләр. Менә онкология. Юк, мин бер үзем ятмыйм, мин халыгым белән ятам. Мин менә халыгым, менә гел халык турында уйлау. Иң беренче, наверное, шушы булды. Аның стимул дигән әйбере. Халык турында бик ярата инде, халык. Ну и стиль характера аның. Ул бик менә яшәргә ярата торган кеше. Менә тырмашып, тырышып, менә стиль характера. Барыбер бирешмим. Мин булам, мин булдырам дигән кеше. Бирешмәде. Дөрес гүзәл. Хамам Шакиров булган җирдә, шунда Әлфия апа булган җирдә, ну киресенчә аңладыгыз бит инде, әйме? Илһам абый белән сез аралашасызмы икән, Әлфия апаның кызлары? Без җырыйбыз аның янына. Ике зур легенда. Хәзер әйтәм. Теге елны 2016 елда җәйкене июльдә без бергә бардык, исеңдәме, Гүзәл? Илһам абыйга кунакка чәйгә бардык. Әни, Гүзәл, мин еще бардык. Менә шул соңгы тапкыр аларны күрешкәнгә. Минем әйтәсем килә, без әни үлгәч, кырыгын уздыргач әнинең Илһам абый чакырды безне. Бөтен семья белән, гаилә белән бардык. И беләсезме? Менә Илһам абый карап тора, сөйләшә. Шундый менә әни белән сөйләшкән шикелле булды. Әни белән аралашкан шикелле булды. Менә ошаган берсе-берсенә или лая кеше берсе-берсенә ошап барамы? Белмим, җылаштык, кочакладык, үптек аны, менә әни белән сөйләшкәндәй шикелле булды. Нәкъ әлеге мизгелдә минем сорыйсым килә, менә хәзерге мизгелләрдә Әлфия апа сезне ишеткән булса, менә кызлары белән канәгать булыр иде микән? Ничек уйлыйсыз менә күңелдә? Уйлыйм, шулай канәгать булыр дип уйлыйм. Бирер иде кирәкне. Нәрсәгә әйттең моны? Кем синнән сорады дип әйтергә могла. Дөрес. Бик юморной иде, но и могла бы подковырнуть нас. Нәрсәләр белән шөгыльләнергә яраткан икән ул? Иҗаттан кала. Нинди хоббилары булган икән? Сөйләп китегез әле. Җен эрләү. Җирләде, җенне. Алайды, аның бар, ничек әйтә, веретено, как это? Ну, веретено. Ну, менә шуны, менә шулай утыра иде. Мин әйтәм, әни, хәзер бит ул шерсть дигән әйбер сатып алырга мөмкин. Юк, менә була яхшы була. Үз кулыңнан үткәч, бик яхшы була дип, аннары ну бәйләргә, конечно, Шәлләр бәйли иде. Носкилар да бәйли иде. Аннары уже күзен ачаррак күргәч, уже бирә иде. Менә җын җигерләдем. Берәр кемгә үзегез бәйләгез дип безгә бирә. Бәйли идек, безне өйрәтте ул, әни. Нинди хоббилары бар иде? Менә шул хобби. Минемчә шул. Ну, есть один секрет, конечно. Бик ярата иде карта уйнарга.
Ул ярата иде. Группа белән концертлар вакытында. Концертлардан соң менә ансын инде Кәрим сөйләр. Мин беркайчан да онытмыйм. Мин аның белән бергә гастрольләргә жүргәндә уже сәгать 2-ләрдә кайта идек концерттан соң. Теге ашыйбыз, эчәбез дә, чәйләр эчәбез, инде чәй эчмичә ятмый артист кеше. Аннары сәгать 3-ләрдә мин әйтәм, әни, әйдә җыклыйбызмы? Юк, киттем әле җегетләр янына. Мин әйтәм, нәрсәгә? Карт уйныйбыз, 1-2 кон. Мин дие отам да дие, аннары дие җыкларга ятам, ярыймы? Әйтәм, ярый, әни, зак утырма, потому что иртәгә бит сиңа тагын концертлар җырларга. Әйе, беләм, борчылма минем эшем. Шулай дип әйтә иде. И бер мәлне ярты сәгать юк, 1 сәгать юк. Мин әйтәм, так, киттем миннән иртә. Карасам, мама проиграла 2 кона. Пока мин ди 2 мәртәбә җиңмим. Мин чыкмыйм моннан. Тегеләр музыкантлар бөтен җыклап утыралар. Ханым, ну ладно, давай завтра. Нет. Я отыграю. Характер. Пока она до конца не доведет. Шулай да. Но ансын Кәрим сөйләр күбрәк кызык. Шуңа Тамашачылар утыралардар, нинди Кәрим дип инде. Хабидуллин әнинең яраткан музыканты, музыка җитәкчесе, Казан утлары инструменталь ансамбле бар иде әнинең. Менә шуның художество җитәкче, музыкальный җитәкче руководитель булды. Кәрим абый һәм Сания апа инде 36 елдан артык бергә эшләгән музыкантлары. Әлфия апаның менә 40 елдан артык була инде, 40 елдан артык. Менә Иләндек 40 ел инде булды безнең. Саняга булганчы 6 ел. менә сөйләп җибәрегез әле. Әлфия апа нинди җитәкче икән ул? Ну, Альфиягә җиткәнче без җитәкче. Мин әйтәсем килә, что беренче поездка минем булды инде, менә мин башлыйм шундан. Химик технология институты укганда, яны музыкальный школаны бетердем, 5-нче школа музыкальная, баянда, потом әйтәсем килә, что и безнең финансово-экономический институтта ансамбль Кравыл булды, финансово-экономический. Шунда бөтен группадан инде без, ну, мин шунда гитарада уйнадым. Бөтенсе күчтеләр Червоная рута, Сафира Тарага. Мин дә барганым шунда әзрәк ярты ел дордымда, мәйтәм, пока яшь вакыты гына 70-нче елларда. Мәйтәм, югыйга кайтып ташладым. Минем рудатыга. И Альфияның яраткан егете бар иде, Юсуф Валитов. Да. Ул әйтә, Кәрим, әйдә Альфия абзалга күч әле син. Это такая певица дип Кәримне алдылар шул. И менә шунда группа алды. Менә 69-нчы елны. Мин 70-нче елны инде практически. Беренче поездка без инде әле Черновцага баргач, инде там все же культурная обстановка. И вдруг беренче поездка без килдек Башкирияга. Башкирия килдек, бер станция Карбанова, Хомырган атмыйм. Анда видимо Карбан станция. Төшәбез әйтә, бетеп куя төшәбез. Я в джинсах и полботинке. Октябрь, конец ноября, по-моему. Альфия говорит, Настя, оягыган бераз да юкмы? Мен әйтәм, юк. Эй, Ходаем. Ну ладно. Альфия әйтә, Кәрим узакка монда тормастыр. Монда гитардыр. И менә шул сүз воспоминания монда эшләү насыл итә. Монда безнең белән
Шундан соң Ай, йөз- жабылмас үшін. Ай, 115 концерт бердік. Яуға айылға біз қайсқанда. Шундан соң зақтырбаған не 42 ел бірге. Зақтырмас дегеннәре 42-40 Һәр гастроль алдында әйтәдер, шалтыратып, Кәрим, жылы носкиларыңны ал, Кәрим, аяққа яхшырак киен дип, менә шулай итеп бик менә заботливый, значит. Менә бик заботливый. Сания апа, сіз ничегрәк килеп электегез? Сез соңрактыр индеме? Айтасым келе. Дворец спортта концертлар барадыр. И мен айтам, Альфия, мында мен бір Сания деген бір қыз белән таныштым. Қара әле сен аларда. Ол бик шундай критичный хатын кызларга. Без хулиганы же, ул вакытта джинсы, фасон. Менә китерде дә, мен китердем дә, мен айтам, менә Альфия, Сания Ибраһим кызы. Татармы? Татар, мен айтам, татар. И сразу яратты. Ашатты, Ага. яратты. Бу матур итеп киенгән. Яратты, ул безне яратты, И сразу действительно. концерттан соң Без бергә бик күп киттек. еллар булдык. Действительно, төрле хәлләр булды. Бик төрле хәлләр, чөнки ул бик таләпчән, бит Альфия апа бик таләпчән булды. И Кәримне дә сүгәдрием, прямо менә и Кәрим ишетмисең син менә шундый, менә бер монитор эшләми, менә бик күп хәлләр, төрле хәлләр, это же рабочий момент, как говорится. И но отходчивая. Тиз нитеп тала, дулап тала. Аннары, эй, Кәрим, әйдә бергә киттек. Аннары все тиз бетәдер. Бу укытучы, харап укытучы булып эшләде. Школда мен айтам, Альфия, Закка гастрольгә йөрибез. Әйдә алабыз безгә. Алдык төшәл костюмер шу булып. Алдан. И бергә аннары. Бергә и шунда китте. Минем музыкальное образование, и ул әйтә, давай икенче тавыш кертәбез. Вот икенче тавыш керттек аннары, как бэк-вокалистка. Бик сәхнәдә дә матур кеше күбрәк булсын дип. И администратор булып та эшли Да, башлады инде. и бергә без аның белән Альфия апа белән концертларда эшләдек, организовывали сами, потому что действительно авыррак, потом авыррак булды инде. Мин егылдым сахнада прям. Альфия җырлый. Бөтен халык басты. Мин ятап. Альфия борылды да Кәрим, по-моему, катты. Берсе катты бугайды. 40 температура булса да, давлениесе булса да, анда скорый помощь сахна артында көтеп тора. Ул аңар карамастан чыгадыр иде, җырлыйдыр. Ура! Бөтен нәрсә яхшы, йолдыз урынында, только әзрәк кичкенәрәк дип әйттем, по-моему. Менә карагыз әле, минем күз алдымда ничек тора. Хәзер бит инде берничә ел эшлиләр дә командада, аннарсын я биюче алмашына, я музыкант алмашына, я җырчы, вокалист алмашына. Ә сез 40 елдан артык бергә. Бу бит инде гениаль. Действительно, Альфия апа ул кешеләрне алмаштырып яратмыйдыр. Чөнки менә ул кешегә уже ул кешегә не то күнегәдер, во-первых, а во-вторых, ул шуның хәтлек өйрәтәдер ул кешене. Өйрәтәдер ничек чыгарга, ничек басырга, нәрсә әйтергә, ничек бөтен әйберне ул кешене өйрәткәч кенә ни итеп булмый бит инде куып, допустим. Юк, в основном коллектив был сплоченный очень. Мәскәүдә выступает в театре эстрады. Выступай бер вакыт безнең бер җыр бар. Та-да-да, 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 та-да-да. Мин микрофонны подпевать итәбез. И вдруг мин микрофонны иткәндә еще подпевали. Замкнул меня, и мин егылдым сахнада прям. Альфия җырлый, бөтен халык басты. Мин ятап. Альфия борылды да Кәрим, по-моему, катты. Берсе катты бугайды. Карим. Эй, Ходаем, Катты бу. мине сахна артыннан алып киттеләр. Вот это исторический момент, конечно. Ну, килдек инде потом. Но скоро помощьлар килеп, шулай инде мәйтәм. Ну, аның интересы шу, җырлый. Андый әйбергә бирешмәде. Бирешмәде, Чөнки үзе дә 40 температура булса да, давлениесе булса да, анда скорый помощь сахна артында көтеп тора. Ул аңар карамастан чыгадыр иде, җырлыйдыр. Всё. Бер әйбердән дә курыкмады. Гомер буе Альфия апага әйттеләр. Син Альфия абзал филармониядә эшләгәндә, Советлар Союзында әйттеләр.
Әлфия, зинхар сөйләшмә. Син сәхнәдән бик күп сөйләшәсең, зинхар сөйләшмә. Ул аңар карамастан һәрбер җыр алдыннан ниндидер бер кечкенә генә спектакль булды ул. Это вводное слово һәрбер җыр алдыннан бит ул. Мин артымда басып торып уйлыйдырым. Каян сүзе чыга икән? Һәрбер көнне һәрбер концерт икенче сүз буладыр. Һәрбер концерт икенче берәр сценка буладыр. Бу кызык булды ул. Кешегә дә кеше көлде, кеше җылады. Ул концертлар бик живой, бик кызык концертлар булды ул. Равил абый, менә сездән нәрсә сорыйсым килә? Ул да булса инде сез кияү кеше буларак, нинди кияү булгансыз икән сез үзегезнең, безнең Әлфия апага? Иң беренче мин аны бик яраттым. И аның талант күргән бөтен эштә, ни сәхнәдә генә түгел, безнең семьяда, тормышта, шуның өчен андан күп нәрсәне мин өйрәндем дә. И хәзергә бүгенге көннәрне гел уйлап торам аның турында. Сез ничә ел бергә инде? 38 була. 38 ел эчендә менә кайнана дип әйтәбез инде. Әмма кайнана, нинди кайнана иде Әлфия апа? Иң беренче ул минем дустым булган. Вот. И иң искиткеч менә бер кашан да авыр сүзләр әйтү юк, талашу юк. Наоборот, ул тыңлап, ничектер уйлап, аның фикерендә сораганым бар, ничек менә булай эшләргә дип киңәш дип әйтергән. Ул ни? Иң якын дус кебек булды ул минем өчен. Бауман урамында безнең йолдызлар бар. Әлфия апаныкын яңарттылар дип менә шундый информация бар. Сез үзегез моны карыйсызмы, контрольдә тотасызмы? Без аны менә 2 көнлек кенә белдек. Чынлап әйтергә. Кире куйганнар, матур иттереп, фотографиясын менә әнинең улы иң олысы инде, внучкасы Иделия үзе Бауман урамына барып, безгә шалтыратты. Ура! Бөтен нәрсә яхшы, йолдыз урынында, только әзрәк кичкенәрәк дип әйттем, по-моему. Менә шулай дип әйтте, но без барыбер бик шат, потому что ул әле безнең яныбызда иде, кайчан ул йолдыз югалды. Шундый ул переживать итте инде, конечно, кайгырды. Ул әйтә, ну нишләмим, кемгә кирәк инде ул, ну идәндә ята бит инде, ятсын инде ди. Анда бит инде шулай иттереп әзрәк зарлана иде, но мин уйлыйм, молодцы. Безгә күп чит илдән киләләр безнең якын дуслар. И аларны обязательно анда шунда килеп күрсәтә идек. Алар өчен бик зур дәрәҗә. Менә минем бик зур рәхмәт белдерәсем килә Министерство культурага, Айрат Минимовичка, бик булыша, теге увековечивание памяти дигән әйбергә, ул программага менә Айрат Минимович, Әсхат Ахмет Сафаров, Метшин, бик зур рәхмәт белдерәсебез килә. Неформальный. Валлахи дип әйтәбез. И Ментимер Шариповичка бик зур рәхмәт. Бөтен халыкка бик зур рәхмәт. Яңа елларда амин бөтенесенең зур бәхетләр, актанышлар. Бик зур рәхмәт аларга, актанышларга. Ниһаять безнең тулы компания җыелды. Инде бу очрашу, мондый аралашу Әлфия апаның якты истәлегенә барып җитер дип уйлыйбыз. Урыннары җәннәттә булсын. Рәхмәт бик зур безне чакырганыгыз өчен. Сезгә бик зур рәхмәт килгән өчен. Без тырыштык инде. Гүзәл, мин, Сания, ничек әни ярата иде, шул тәмле мәмиләрне эшләргә тырыштык. Конечно, әнинеке шикле булмаячак. Аның кулы тәмле иде. Но барыбер безнең традицияларын сакларга тырышабыз, шулай бит. Балаларга, балаларның балаларына бөтенсенә җиткерергә тырышабыз. 2018 елның беренче тапшыруы шуның белән ахырына якынлашты. Барыгызга да күңелле яллар теләп, мин Лилия Гимадинова сезнең белән саубулашам. Пока-пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.